Тәлгат Галиуллин, Сәйит Сакманов, Илмәк. 19-нчы бүлек. Халык гакылын, фәлсәфәсен үзенә мул сеңдергән Әхмәдишә карт Сәйитне күп нәрсәгә, аерым алганда бакый чынбарлыкны үз табигый барлыгында кабул итәргә булганы белән канәгать калырга, авыл юморына өйрәтте. Аның бигынах сабый күзләре, җыр теле, шат, шаян сөйләшүе, бер үк нәрсәләрне кабатлавына карамастан, Янаралның кәефен күтәреп, рухын үстереп җибәрә торганы. Сәйит берәр йомышы төшеп, Төньяк кала авылындагы йортларына шалтыратып, телефонны кем алганны белсә дә, сорап куйган була. Кем әле бу? Кем кирәгенең үзе, маңгаенда ике күзе, башында ике кулагы дигән җавапны ала. Нишләп яту, Әхмәдишә абзый? Тик яту белән бик тату булып киттем әле мин. Сәйетенем. Соңгы вакытта әллә картлык, әллә ялкаулык инде шунда. Урындыклар җитәрлек бугай, утырып тор. Мин үземә һәм бик күпләргә тиешлене утырдым инде. Ходай дошманыңа күрсәтмәсен. Картның шырпы кадап, астан шиметеп алырга яратуын белә Сәйит, үпкәләми. Урындыкка килгәндә, Хәерниса түтәң тегене кыл, моны эшлә дип гел кымтырыклап тора. Вакытка кытлык, исәнлегең ничек дип сорар идең хит. Яхшы анадан туган бала. Исәнлекләрең ничек соң әле анда? Кадерле вә олыклы Әхмәдишә абзый. Эй, сорап та торма. Йомыш әллә ни юк, хәл белү. Белү сүзен җенем сими. Йомышыңны йомышлап сөйләшергә өйрән. Картның телефоннан шаяртып гәпләшергә яратканын белә Сәйит. Гадәттәгечә вакыты гына тар. Килеп чыкмакчы идек дуслар белән. Хәерниса түти мунчасын дөрләтеп казанын асып куя алмас микән? Безнең казан гел асылынып тора. Яхшы кешеләр өчен кар өстендә кылын итеп пешереп бирә ала. Мунча мәсьәләсе ничегрәк тора? Мунчаны дөрләтеп тормас апаң, мишенә утны үзем төртермен. Дөрес, ул көнне Әхмәдишә карт сораган барча ихтыяҗны үтәгән булса да, Сәйитне кунаклары белән бик үк якты чырай белән каршы алмады. Хәлләр ничек, диде Сәйит, тавышына мөмкин чаклы күтәренке рух, көр төсмер бирергә тырышып. Аллага шөкер, тамактан ипи белән чәй үтә. Кешенең бәхете шунда. Чирләмисезме, дип сүз кыстырырга булды Салих Гаяров, Сакмановның җилкәсе аша сузылып. Карт туры җаваптан читкә китеп, үзенең моңзары белән уртаклашты. Туманны, этебезне агылап киттеләр әле. Бик интегеп, ярдәм итегез, кешеләр дигәндәй күзгә карап үлде. Апагыз белән тау итәгенә алып барып күмдек. Өстенә агач утырттык. Гаилә әгъзабыз булып беткән иде. Мин җыр шыңшыганда да кушыла иде бит ул. Нәселе калды микән? Булырга тиеш. Этле кешеләрдән сораштырасы бар. Яңа эт баласы китертермен. Үскәнрәген, МВД ярдәм итәр әле. Үзеңнең исәнлек ничек, дип белешергә булды полковник. Ярыйсы. Кашларың тартыша, чирләп китә күрмә, дип кисәтте хөкем оешмасы вәкиле. Сый хөрмәт белән тулы әзер өстәлгә Хәерниса түти самавыр китереп утыртты. Сәнең карчык чәең сыйык, Мәскәү күренә, дип күнегелгән гадәте буенча зарланып алгандай булды карт. Үзе канәгать, чәйне җиренә җиткереп дегет төсе чыгарып ясарга каршыгы урман сазлыгында торф чыгарганда ук өйрәнгән. Хаяровны урынбасарлары белән мунчага кертеп җибәргәч, Сәйит Әхмәдишә карт белән бик озаклап сөйләшеп утырган иде ул кичне. Һәр җөмләсе фикере хәтерендә уелып калган. Гөнаһлы заманда яшибез инем. Шәригать кануннары буенча хөкемгә тартсаң, теләсә кемне бүген төрмәгә утыртырлык. Бер ишесенең алып чыгып атарлык гөнаһысы бар. Тик адәм баласы ялгышларын танымый. Нәрсәләрне күз алдында тотасың инде абзыкай? Бик кырыс бәялисең заманабызны. Явызлык кешәнешен, көнчелекне күздә тотам. Теге кара чорда кемнеңдер көнчелеге бугазына менеп шикаят хат язарга этәрә иде. Күңел каралыгын сабын белән генә бетереп булмый. Ул көннәрнең бай дигәнендә ташка үлчим инде. Иске байның белгәне, яңа байның көлгәне генә инде. Гулаг төрмәсендә интеге бүлгән әтия нигезнең урыны оҗмакта гына була ала. Алар күргәнне дошманыңа да теләмәссең, дип Сәйит картның кайгысын бүлешкәндә итә.
аңа якынрак телдә сөйләшергә тырыша. Безнең нәселнең, гаиләнең дә гөнаһысы булгандыр инде анысы. Сезнең үз кул кешегез белән тапкан мал-мөлкәтегез гөнаһка ничек кирсен инде? Еш кына ата-баба ялгышы өчен балалары, оныклары түли. Значит, куллары башкаларга тиешле җигәрне алган. Ходай биргән акыл куәтләрен, уй рәвешләрен үз максатларына гына эшкә җиккәннәр. Большевиклар акыл һәм физик куәтегезне халыкка багышлагыз дип чакырдылар. Син дә шуңа ышандыңмы? Әхмәдишә карт бу шаяртуны көй бузуга санап, улы кулы белән һаваны кисеп төшерде. Аларныкы үзгә. Гомерендә җылы сүз ишетмәгән аш әрвахның күзенә төтен җибәреп, үзләре типтереп яшәп калу иде максатлары. Сабыйларның бәхетен, киләчәген алу, төп миһербансызлыклары булды аларның. Без дә, әйтик, бу йортны салганда кемнеңдер өлешенә кирдек бит инде. Сул як җилкәдә утырган фәрештә аны артык зур гөнаһка тиңләмәсме икән? Йылдан-ел дингә, ислам тәгълиматына тирәнрәк инана барса да, кулак калдыгы йылтыр башлы Әхмәдишә карт дәрвиш диндар түгел иде. Шундый фаҗигале тормыш сукмаклары үтеп, картлыгында теләгенә ирешкән, һәр хәлдә үз пышмагын булдырган, күңел тынычлыгы, тирәлек белән якынлык, тәңгәллек эзләгән кеше бер нәрсәгә дә сукырларча табынмый, күке кебек тилереп кычкырмый. Балалар көрәге сабыдай юан күрсәткеч бармагын өскәрәк күтәрде карт. Янәсе, тагын бер уй бар. Сәйтенем, синең нәрсә әйтергә теләгәнеңне шамалыйм. Бердән бу йортны мин башладым. Син төгәлләдең. Гөнаһның күпмедер өлеше менә бу шәчсез башка да төшә. Икедән, Мөхәммәд өммәтебез сату алу сәүдә эшенә уңай караган. Бу шөгыль тел лөгать алышуга юл ача, исламны таратуга мөмкинлек бирә. Адәм баласының акыл зиһенен шарлый, кыргый дөньяны үзенә буйсындырырга өйрәтә. Алайса без оҗмах кышлары. Әхмәдишә карт чырайын сытты, эре җыерчыклары ызан-ызан булып, күз төпләренә, маңгайына сузылды. Оҗмах капкалары җиңел ачылмас инем. Тәмугын татырга туры килмәгәе. Күбрәк яхшылык кылырга, җирдә акыллы эз калдырырга кирәк. Үз кавымыңны хөрмәт итсәң, чит кавымгә кол булмассың диләр. Картның алҗыганын күреп, Сәйид әңгәмәне туктатты. Бабай тәһарәтен алып, тәнен чистартып, намазына утыра. Игелек хуҗасы аңа сукланып карап тора. Карт Төркиядән алып кайткан яшел намазлыгында дөнья мәшәкатьләрен оныта. Рухы күкләргә иңә. Намазлыкта күңелен дингә, Аллага биргән кеше күк кодрәтен үзенә сеңдерә күрәсең. Гаяровларның әле мунчадан чыкмаганнарын ачыклагач, ял иткән карт янәдән Сакманов янына күчеп утырды. Мин синең нәрсә турында уйлап алганыңны беләм. Кеше ул энем завод кебек. Берәр шир эләктеме, бөтен тәне, рухы, бәдәне аксый башлый. Безнең илнең төп бәләсе заводны ялгау, ямау, төзәтү, сыйпаштыру, буяштыру юлы белән сафта тотарга омтылу. Аны япуннар кебек искесен ватып ташлап, яңа баштан корырга кирәк. Безне заводка тиңләүең белән килешмим. Табигатьнең югары казанышы булган кеше уйлый, сөенә, көенә, ярата, сата, сатыла дип бүлдергән булды картны. Карт юан күрсәткеч бармагын гадәтенчә өскә күтәрде. Янәсе, туктале син, улыларны тыңла. Кибәнемне эшләп куйым инде, кем? Кешенең заводка тагын бер охшаш ягы бар әле. Завод яхшы товары белән бер рәттән брагында чыгара. Кеше үткән юлда да игелек белән әшәкелек эзләре кала. Бер зат яхшылыкны күбрәк кыла, икенчесе нашарлыкны артыграк тудыра. Андыйларны нашар, әшәке, алама бәндә диләр. Хикмәт тә башкада. Берәү дә үзен соңгылары рәтенә кертми. Бу турыда кемдер әйтсә дә ризалашмый, үпкәли. Һәр кемнең изгеләр рәтендә үк булмаса да, яхшылар исемлегендә йөрисе килә. Һәр кемгә урын җитми. Вакансылар күп түгел. Карт тукталыш ясады, шәйен йоткан булды.
Ішке икеләнүен, шик шөбһәсен җиңеп, максат ташына су кыюны дәвам итте. Тормышыңның кояшы сүнә. Тукайыбыз әйтмешли, лампаң эчендә май кими. Кичке эңгер күзеңә төшә башлагач, Сәйтенем, күңелгә үзгә уйлар иңә икән. Яхшылыкны кирәгенчә кыла алдыңмы? Кешеләрне күп рәнҗетмәдеңме? Миңа ярдәмең күп тисә дә, заманында бергә хәрәмләшсәк тә, әйтим инде. Синең тормышың да миңа ошамый. Ни өчен дип сорарга мөмкинме? Минем гаебем нәрсәдә? Картның аргы урамаша әйләнеп, аның тыкрыгына килеп чыгасын сизенгән Сәйит дулкынланмаска тырышты. Гаиб дип инде, шундый яшәү рәвешенә сезне замана үзе төртеп кертте. Исән калу, тук яшәү өчен көрәштең, җиңдең, исән калдың. Мин бит әле барыбер дөрес яшәмим булып чыга. Син генә түгел, күпләр хәзер тайгак юлны сайлый. Берәү уңышка ирешә, икенчесе бозга эләккән бозау кебек таеп егыла. Бүген кемдер башкалар исәбенә байып калса, иртәгә аның балалары, оныклары кайгы хәсрәтсез көн итәчәк. Барысы да байлыкка, хөрлеккә омтылгач, мин дә шулар рәтендә булгач, минем ялгышым нидән гыйбарәт соң дип, Сәйит үзенең катлаулы, түгәрәк бөҗрә кебек очсыз-кырыйсыз әхлакый бәхәскә тартып кертелгәнен аңлады. Юк, синең хатаң. Тик барган юлыңда канлы эзләр кала. Сәйитнең битенә кызыллык менде, урыныннан кырт чаккандай сикереп торып, бүлмәне урады да лып итеп урынына утырды. Туры әйткән туганына ярамаган. Тыныч, салмак, хөсетсез тавыш белән әйтелгән сүзләр аны аңга утыртты. Башына иң әүвәл килгән фикере бу ахмак бәхәсне туктатырга булса, икенчесе картны ачуланып әрләп ташлау. Гаяровлар янына кирип, бөтен кайгы хәсрәтне, дөнья мәшәкатьләрен оныттыра торган эссе, юеш ләүкәгә үрмәләп менеп китү иде. Аң типкелендә, тирәндә өченче фикер үзенә сүз сорап этләште. Ераккара китеп карасаң, карт хаклы. Канлы эзләр, канлы тамгалар. Барган юлларымда. Көләш, раушан йөзле Зөлфия һаман күз алдымнан китми дип карт шыңшып, елап ук җибәрде. Сүзләренә ачыклык кертә идеме карт, әллә кирәгеннән артык киеренке тартылган кылларны бушатырга омтылуы идеме, төшенеп җитмәде. Сәйиткә бу минутларда 100,000 тапкыр кыенрак икәнне чамалы иде бугай ул. Хатыным өчен үч алмасам, мине бу гөнаһлы дөньяда берәү дә гафу итмәс. Ваемсызлыгым бер нинди акыл тәртәсенә сыймас иде. Бу чиракта син хаклы. Үч алу кешелекнең зиһенле казанышы булмаса да, борынгылардан калган гадәт. Тиле йола. Киләчәктә мондый хәлләр азрак булсын иде диюем. Мәчеткә, намазга йөри башларга вакыт димәкче буласыңмы? Миңа да. Мәчеткә мин үзем дә бик еш йөри алмадым. Изгелекнең юллары төрле. Дөресне белмәгән кеше генә сөйли, ә ялганны дөресен белгән кеше генә сөйли ала дип, гомуми бәхәскә бик үк ятышып бетмәгән нәтиҗәсе белән тәмамлады сүзен карт. Әхмәдиша агай бу сөйләшүгә күптәннән әзерләнеп куйган иде күрәсең. Фикерен эзлекле җәйде, сүзен өздереп әйтте. Шул арада Гаяровлар тирләп пешеп, шаугыр килеп, мунчадан чыктылар. Җитди әңгәмәгә урын калмады. Әхмәдиша карт яшьләрнең үзләрен генә калдырып, үз бүлмәсенә кирип китте. Бу аңлашудан соң 4 айлап вакыт язгы кар сулары кебек үткән дә киткән. Сәйит Оренбургтан Мисхәт Мишин алып кайтканнан соң шәһәрдәге фатирына күчәргә ният итте. Ишекне шакып бүлмәсенә Әхмәдиша карт кирде. Авырайып киткән гәүдәсен диванга урнаштыргач, авыр сулап куйды. Күзләре дымлы иде. Безне ташлап китәсең инде, Сәйтенем. Синең белән надежный иде, диде ул керәкрешкә. Мин гел килеп йөрермен, Әхмәдиша абзый. Телефоннар бар. Картның үзгә җитдирәк уй белән кергәнен сизенә Сакманов. Фәлсәфәй карт беренче сүзне аның ягыннан көтә. Ул үзе дә берәр заготовкасыз кермәс. Көрәк куллы, борчулы йөзле, дымлы күзле абзый аңа әтисе кебек якын иде. Зөлфияне туфракка тапшыргач, карт Ярулла улына айруча игътибарлы, ярдәмчел булды. Сәйит үзенең тышкы рәвешенә, кием салымына игътибар бирми башлагач, нәкъ менә Әхмәдиша карт аны эттән алып эткә салып әрләп ташлаган иде.
Киемнәреңә игътибар итмисең инем. Кырынмыйча йөрүдә Мексика балыкчыларына гына килешә. Аларның хит сакал мыек үстерүнең сире бар. Йөнтәс кеше балыкка ныграк ошый. Теге бичаралар диңгез махлуклары. Шуңа алданып, милициягә үз аягы белән килеп кергән бур кебек җәтмәгә килеп кабалар ди. Дөрес булса. Белүемчә, хуҗамның кулындагы балыклары да баштан ашкан. Төшерүне дә арттырмадык микән? Хәмере белән артык дуслашып барабыз түгелме? Бу юлы да тынлыкны карт үзе бузды. Картайылды кем? Сәйитҗан. Тышта кытырынган буранны тыңлагандай тукталып торды. Җыерчыклар шилтәре каплаган битен сыйпап, элеккечә үк кыска, пөхтә сакалын сыпырып алды. Йөзем балыкчы җәтмәсенә әйләнде. Күзләрем арады, колакларым миңа хезмәт итүдән туйды. Тешләрем күптәннән җирдә ширеп ята. Мием мумия төсле катып бара. Еллар саны сыйфатка күчми икән. Моны хәтереңнән чыгарма. Әле кичә генә ресторанда мәш килеп яткан кебек. Баксаң, 8 кыш үткән дә киткән. Нишләп кыш? Яз, җәй, көзләрен санамыйм мин. Алар тиз үтә. Җилекне кыш киптерә. 2 ел элек кенә 2 чуаш малайын кәгеп куеп, рәхәтләнеп гәпләшеп утыра ала идек. Ә хәзер сиңа да вакытлыча ярамый. Рәхәтләнеп мунча чабына да алмыйсың. Синеке үтәр. Ә минем кояшым инде сүнеп бара. Юкны сөйләмә, Әхмәди шабзый. Тормышны рәтләп кешечә яши башлагач кына син тагын. Син бер дә үзгәрмисең, бәлзәмгә төреп куйгандай дип теленә салышты пахан. Бу сүзләрнең кумагай ялагайлык, шипши ялган, тел шомарту галәмәте икәнне белгән тәкъдирдә дә адәм баласының шуңа тәтигә алданган сабыйларча ышанасы килә. Кулак калдыгы да Сәйиткә барыбер рәхмәтле. Билдә ыштан, телдә сүз тормау. Шын картлык инде ул. Үлем куркыныч түгел. Әҗәлдән дару югын беләм. Иң аянышы шунда, гомер буенча бертөкләп җыйган тормыш тәҗрибәң, дөньяны аңлавың, тоюың үзең белән кабергә китә. Жан күчсә дә хәтер күчми шул. Ә без яшерәк буын һәр үрне яңадан яулыйбыз. Шул ук хаталарны кабатлыйбыз. Карт үз буразнасын йыруны дәвам итте. Икенче яктан, кемгә хаҗәте бар инде синең ул тәҗрибәңнең? Сазлыктан сасы су ичеп, урманда ширки туйдырып, эттән талатып яшәгән гомер сүземтәңнең. Кемгә шәер, кемгә бавыр диләр мәле? Карт авыр итеп көрсенеп куйды. Энем, әйтсәң сүз, төртсәң күз инде. Дөнья матур, дөнья киң. Оннан миңа ни файда дигәннәр борынгылар. Барыбер сиңа күмәсе, Сәйитҗан. Балалар кайтып җитәме, юкмы? Әҗәлем тотканда алардан барыбер әллә ни файда булмас. Гызырләремне исән чакта сиңа әйтеп каласым килә. Бала ул үскәндә ягыл яныңда яшәгәндә генә якын була. Мин энем шуннан да җирдәге тормышымның соңгы чорына кирип барам. Теге көнне дә лампам ишендәге май турында гел шаяртып сөйләшмәдем. Рак дигән зәхмәт ябышты бугай үземә. Колорадо жугы бәрәңге яфрагын бетергән кебек эшне туный. Ризык тамактан үтми. Апа беләме? Юк. Әйтмәскә булдыңмы? Димәк, синең ширең җитди түгел. Воспаление хитрости диләрме әле дип, картның кәефен күтәрергә тырышып шукланган булды Сәйит. Ах-вах, кызгану, сыктану, агай-энене чакыру башланудан куркам. Курыкмыйм, просто яратмыйм. Әхмәди шагай, син бик хәйләкәр кеше икән. Мин элек тә сизенеп йөридем. Ну, булай юк дип белмидем. Ни өчен мине шулай рәнҗетергә уйлыйсың, энем? Яшәү өчен көрәшергә уйламыйсың. Тамакка бер ни үтмәгәч, ризыкның тәмен сизмәгәч, дөньяның кызыгы калмый икән. Тартышусыз бирешми торган идең, Әхмәди шабзый. Нәрсә булды? Әнә, Әлмәндәр карт мәгълүм спектакльдә ничек көрәшә Әҗәлетдин белән. Нәтиҗәсе шул ук. Этләшеп, талап алып булмый гомерне. Ходай күпме биргән, шул кадәр яшисең. Карт артык ашыргаланмый. Язмыш китабына пыяла аша карамый. Хаста килү, зәхмәт михнәт чигү,
Кайгы хәсрәт кебек фаҗигаләр, үлем кебек үк кылган хаталарыбыз өчен түләү генә. Кыскасы, Сәйит улым, ай бетте дә төн җитте дигәндәй, мин ошбу дөньяны ташлап китәргә әзер. Ике үтенечем бар. Берсе, Хәйрниса апаңны ташлама. Ул артымнан шәүлә кебек йөрде. Миннән соң озак тормас. Артык мәшәкать тудырмас. Апаны карауны үз өстемә алам. Җирләүне дә үз өстеңә ал. Икенчесе, бу олы йортны син үзең карап бетерә алмассың. Махсус бер кеше кирәк. Аның Заһиты икенче хуҗасы кем булыр? Уйлаганың бармы? Мондый туры сорауга әзер түгел иде Сакманов. Ул картны мичкә куйсаң, иремей суга салсаң, агып китми торган мәңгелек кешегә санап йөри иде. Баксаң, ул да һәр кемгә килә торган соңгы юлга җыенып ята икән лабаса. Уйлап карарбыз бергәләп. Бу хакта баш катырганым юк иде. Картның тагын нәрсәдер әйтәсе килгәне ымсынып торган иреннәреннән, төсен югалткан күзләреннән сизелеп тора. Сәйит көтә белә. Үзенә кирәген адәм баласы барыбер әйтәчәк. Соң, энем, ашуланма инде. Бу йортта безнең өлештә бар бит әле. Аз булса да. Игелек директоры күтәрелеп бәрелергә, картны әрләп ташларга да хаклы иде. Хикмәт Әхмәдишаларны тулы тәэминатта тотуда гына түгел, җир өчен тулысы белән түләде. Картның сүтеп ташланган хибарысына алмашка шәһәр үзәгеннән фатир алып бирде. Әхмәдиша карт анда торып карады да кире кайтты. Тудыка сеңлесе яши ул фатирларында. Карт уфырып кулын селкеде дә: "Тыңлама мине, карт тилене. Гафу ит. Бик арыдым", дип үз бүлмәсенә кирип китте. Соңрак сандык барыбер сирен ачты. Картларның хыялы Магнитогорск якларында адашып калган улларын төньяк калаулында йортка кайтарып калдыру икән. Кешенеке кешнәктә заманында да улым Госман аның киләчәгенә салкын карый алмыйм. Аның турында хак сүзне мин генә әйтә алам. Апаң улына тел теш тидертми. Безнең ара ит яхшылык, көт явызлык була алмый. Казык йолдызың сүнәргә торганда алдашу килешми. Алма агачыннан шактый еракка тәгәрәп китәргә дә мөмкин икән, Сәйит энем, дип Әхмәдиша карт бүленә-бүленә улына бәя бирде. Артык мактамады, Сакманов аңа каршы килә алмады. Сүзен тамамлагач, карт "Кояшның кадере байыгач кына беленә" дигән сүзләр белән урынына кирип ятты. Шул ятуыннан тормады. Хәйрниса апа да ирен озак көттермәде. Аның янына китте. Бу улы хуҗалыкны кемдер карап, бакчасын үстереп, карын көрәп, мунчасын ягып торырга тиеш иде. Бер үк ата-анадан да төрле кешеләр туа икән. Госман атасын алыштыра алмады гына түгел, Сакмановка шактый мәшәкатьләр тудырды. Ул зәмзәм суы белән тамагын гел шылатып торырга өйрәнгән шын балыкчы булып чыкты. Бер вакытта да кылганын танымас. Авызыннан ахыр заман исләре килеп торса да, "Юк, билләһи эчмәдем. Бер стакан сырагына капкан идем. Алдасам, дөнья нурын күрмим, ипи йотсын", дип ант ишә башлый. Шит ят җирдә туып үсеп, яшәү өчен бер үзе көрәшеп, үз кабыгына бикләнгән, аз сүзле булып калыпланган. Сәйит аның күзләрендә елмаю галәмәте күрмәде диярлек. Алар сыер күзләре төсле, һәр вакыт кайгылы, хәсрәтле, мәйюс иделәр. Ул Хәчтруш белән бергә бер калу ашык чырайлы тел бистәләре Әхмәдиша, Хәлил, Зөлфия, Гаяров, Мисхәтләр белән аралашып яшәгән Сәйит өчен Тәмухның нәкъ үзе иде. Сакманов тешен кысып булса да, Әхмәдиша картның Хәйрниса апаның гызырын үтәп, аларны җирләгәннән соң да Госманны куып чыгармады. Йортның хуҗасы итеп тотты. Мәгәр өйдә элеккеге нур, ярты сүздән аңлашу, күңелдә ышаныч тудыра алган көрлек калмады. 20-нче бүлек. Әлфия кырында иркәләнеп, назланып, хәл-әхвәл җыеп ятканнан соң гына Мисхәт үзе белән булган тамашаларны бәян итәрлек хәлгә килде. Анда да әле Сәйит егетнең нәрсәнедер яшереп калдырып курка гына сөйләгәнен аңлады. Ул әле һаман үзенең азат ителүенә, иртәгә янәдән килеп алмасларына ышанмый бугай. Рухын изгәннәр, ихтиярын шактый сындырганнар егетнең. Йөзеннән көләчлек качкан. Маликовның 6 айга сузылган Оренбург риваятының асылында гадәти бер тормыш низагы. Ә инде нәтиҗәсе
Безнең илдә генә була ала торган баш-баштаклык. Үргәнештәге апасы чит ят илдә яшәүнең мәгънәсе калмавы, туган якларына кайтып, Казан читендә йортмы, фатирмы сатып алырга теләге барлыгы турында яза. Үзен килеп алуны сорый, ялвара, үтенә. Маликовның заманага җайлашып, кирләнеп бетмәгән күңеле, туган тумача каршында үзен күрсәтеп алу нияте, кем идек тә кем булдык, аны четерекле юлга алып чыга. Риясызлыгы белән апасының янә бер киңәшен күз уңына ала. Бу якта нарат тактасы алтын бәясендә йөри. Бер машина алып килсәң, юл чыгымнары акланыр. Шактый сумма кисәгә керер. Балга ябышкандай җиңел төшем байлык адәм баласын 1000 тапкырлар сынап, 100 тапкырлар упкынга ташласа да, сөннәткә утырта алмады. Артык акча Әлфия белән безгә мишәт итмәс дип, Мисхәт ширкәттән олы йөк машинасы юнәтеп, такталар сатып алып, сәяхәткә чыгып китә. Малай артыгын кыланасың, мондыйрак сәфәргә ашыгыбрак чыгасың дип язмыш, бабай аны искәртүен. Үпкәләрлеге юк. Әүвәл яхшылары арасына шерекләрен тыгып, такта белән алдап шумарталар. Аннан КамАЗ шоферы Гамир сөйләшенгән вакытка ләх исерек килә. Сәбәбен аңлатып, гафу үтенерлек хәле дә булмый. Саубуллашып чыгып киткәч, тәртәне кирегә борып булмый. Ерак юлга шулай капитально әзерләнгән Гамирның айныганын көтеп утыру файдасыз. Күпме вакыт заяга узачак. Сәрхүш шайтан суын шыпырт кына өстәп куймас дип берәү дә заминлек бирә алмый. Бишарадан нишара дигәндәй, Мисхәтнең үзенә рульгә утырырга туры килә. Әтегез шөгендер борын Оренбургка җиткәнче 12 сәгать йокы симертеп бара. Барыбер айнып җитә алмый. Юлыңның башы уңмаса, ахыры да хәерле булмас диләр. Хак сүз икән. Татарстанның иләм бәйләнчек гаишникларын күрше өлкәнең беренче постын исән-имин узып, Ком вә Җилләр каласын үтеп киттем дигәндә, Мисхәтнең шабуыннан эләктерәләр. Машинаны көзге бурсык кебек симез гәүдәле, таба битле сержант туктата. Маликов әйдә инде уян дип Гамирның янтауына төртә дә, тиешле кәгазьләрен алып, чырайына тулы ваемсызлык чыгарып, юри читкә карап торган ГАИ әһеле янына килә. Җаваплы кеше бөтен шартын китереп, қолын баш тирәсенә ташлап, үзе белән таныштыра. Постовой ГАИ сержант Дәүләтгариев, ваши документы. Йөзенә фамилиясенә караганда үзебезнең милләт кешесе бугай, татармы, башкортмы? Бәйләнеп тормас. Абзаң бәхетле кеше ул дигән уе өмет дулкыны Мисхәткә үз-үзенә ышану кеше өсти. Мисхәтнең документлар тәртиптә. Үргенешкә туган апам янына барышым. Казанга алып кайтырга исәп. Куалар аннан безнекеләрне дип татарча сөйләнүен җаваплы адәм ишетмәмешкә вә аңламаганга салышып, тар маңгае астына уялаган күзләрен тажрайтып, кәгазьләрне өйрәнүен дәвам итә. Такталарга сәлам биреп төшә. Кулын кысып, хәерле юл теләү көткән Маликовка бик кырыс кына үзе артыннан кызыл кирпичтән салынган бер катлы ГАИ йортына керергә буйра. Бүлмәдә бер үзе, аркадашы урамда, тәрәзә янында йөренә. Сержант кулындагы документларны башлангыч сыйныф укучысы төсле тәфсилләп, хәрефләп өйрәнү шөгыленә керешә. Мисхәт исә Дәүләтгариев иптәшнең ишәкнеке төсле үрә катып калган зур колакларыннан күзен ала алмый тик тора. Бәлә казаны, хәйләне сизенми әле. Значит, такталарны Кырындык авыл советыннан сатып алдым дисең инде. Аларга каян килгән агач материал? Мисхәтнең эченә шик-шөбһә корты керә башлаган иде инде. Ышанышы, өмете сабын куыгыдай юкка чыгар микәнни? ГАИ дәһрие документларыңны сразу кайтармаса, этлек әзерләвен көттә тор. Каян ничек алулар алар ише? Мин шуннан сатып алдым документальны. Мин сезне җибәрә алмыйм. Такталарны саныйсы, тикшерәсе булыр. Машина да сезнең исемдә түгел. Санагызда артыгын үзегездә калдырыгыз, диде егет таба битле, ишәк колаклы абзыйга карата күңелендә усаллык күтәрелә барганны сизенеп. Шофер машинада ял итә. Кирәк булса чакырырбыз. Миңа 10 такта калдырыгыз. Үземә түгел. Дәүләт автомобиль инспекциясенә, диде Дәүләтгариев тавышына килешүчән төсмер йөгертеп. Кирәк кадәрен үзегез алыгыз, дип карашты Мисхәт үз башына. Бурсыктай гәүдәле абзыйга карата күрә алмау хисе уяна башлауны тойды ул. Алар бик тыгыз итеп тимер чыбыклар белән бәйләнеп куелган.
Үзең алып бир, дигән әмер төште. Анысы ук булмас. Сезгә кирәк икән, алыгыз. Сержантның күзләренә кызыл буяу менде. 3 бармак киңлегендәге маңгай сырлары бер буразнага җыелды. Колаклары тагында тырпая төште. Мин сезне шәһәргә озатам, паспортыгызны бирегез. Гәрләнүдән калтырана башлаган Мисхәт шалбар кесәсеннән сары күн бумажнигын тартып чыгарды. Соралган документы шунда иде. Вак-төяккә дип өскә куелган 5-10 меңлек акчалары киң агач өстәлгә сибелде. Аларны җыеп алырга ашыкмыйча, Маликов паспортын чыгара башлады. Шунда көтелмәгән хәл булды. Дәүләт Гәрәев кулын җәһәт кенә егетнең уң беләгенә батырды. Берни аңламаган Мисхәт аягы капылт-капкынга элеккән җанвар төсле кулын тартып алырга итте. Шул мәлдә гаишник икенче кулы белән аның күкрәгенә китереп төртте. Гәрләнүдән бәгыре төлгән яшьлек тәҗрибәле шантаж Фәдваның мәкерле җәтмәсенә эләкте. Яшен тизлеге белән кулын тартып алып, гаишникның иек астына манчыды. Йодрыгында гүрзи кеше булмаса да, сугу саллы чыкты. Таба бит шайкалып китте. Әле генә урамда ай шикелле битараф, ваемсыз сызгырынып йөргән икенче милиционер алдан уйланылган тамашаның шаһиты, киренке уктан ышкынган җәядәй бүлмәдә пәйда булды, керә-керешкә корбанының өстенә сикерде, идәнгә бәреп йыкты. Карышуның мәгънәсезлеген аңлаган Мисхәт биреште, тынды. Тилмереп көтә-көтә күз алмаларын талдырган апасы янына сәяхәткә нокта куелды. Шул арада патруль машинасы килеп биялә, ишек кулаклы сержант ияген уа-уа өстәлдә яткан акчаларга күрсәтеп, ул миңа взятка тәкъдим итте, менә ул акчалар, санап беркетмә төзегез, шуның өстәвенә ул миңа кул күтәрде дип тантаналы белдерү ясый. Аның гаепләвен шик-шөбһәгә алучы табигый ки табылмый. Карга карганың күзен шукымый. Шунда ук беркетмә төзү башлана. Ришвәт тәкъдим иттем, гаи хезмәткәрен сатып алырга уйладым дип язылган рәсми кагазгә кул куйдан баш тартса да, изге ният белән юлга чыккан Мисхәт Маликовны шәһәргә алып китеп, милиция бүлегенең махсус бүлмәсенә алып кереп, бик тәмләп, озаклап арт сабагын укыталар. Мәсьәләгә иҗади килә беләләр икән хөкем оешмасы әһелләре. Мондый алым турында тарихчы егетнең укыганы да, ишеткәне дә юк иде. Кулларына тимер кыршау кидереп, гөнаһсыз гәүдәсен сарык түшкәседәй түшәмдәге ыргакка элеп куялар да, дүртәүләп эшкә ябышалар. Кем резина таяк, кем йодрыгы белән кыйный, кулын кызганганы карате алымы белән сикереп, аягын ходка җибәрә. Бөер, бавыр, талак кебек нечкә әгъзаларның кая урнашканын белеп җитәләр. Биткә тимиләр, начальствога күрсәтәсе була. Кан кардәшен, милләттәшен Дәүләт Гәрәев дигән бәндә шәхси дошманыннан үч алгандай айруша ясканып, кара шөгыльнән ләззәт табып дөмбәсли. Мисхәтнең иркә тирисе әүвәл кызыл, аннан шәмәхә, соңрак аңын югалтканда кара күмер төсенә керә. Аркасында аяк балтырларында нарасы йодрыгыдай кара түңгәкләр кала. Таш идәндә уянып китә. Алган сөякләрен сизми, тиресе дөрләп яна. Мие чын барлыкны кабул итми. Егетнең аңына килгәнен каршыгадай саклап торган гаи дәһриләре алдына беркетмәне китереп куялар. Кулына каләм тоттыралар. Иреннәрен аша алмаган Мисхәт баш ымы белән генә ризалашмавын белдерә. Очлы туфли кабыргаларын эзләп таба. Маликовны кагазләргә кул тамгасын салырлык дәрәҗәгә җиткергәнче тукталыш ясый кыйнылар. Максатларына ирешкәч, шишмә суы турындагы вәгъдәләрен онытып, корбаннарын төрмәгә илтеп ташлыйлар. Мисхәт янәдән аңын югалта. Бары тик һава җитмәгәнлекне генә сизенә. Аңына килә башлагач, үзенең мичкәгә тозлы балык тутырылган кебек кеше белән дыңгышлап тутырылган камерада икәнлеген аңлый. Ярым ялангач тәннәрен кыршаңгы, тимрәү, битләрен сакал-мыек баскан кешеләрнең бер ишесе 2 катлы аслы-өсле сәке сәндерә сыман агач ятакларда утырып ятып тора. Башкалары идәнгә чүмәшкән. Бәгъзеләре арлы-бирле йөренеп тора. Берсе Мисхәт янына килеп янына чүмәшә. Битен генә түгел, муенын, бугаз төеннәрен шәш баскан карт кара тамырлы куллары белән Мисхәтнең күлмәк изүен шишә. Күпме күргән абзый итә. Ну изгәннәр малайны.
Мин бу чаклы кыйналган, сүнгән күмердәй кара тәнне күргәнем юк иде әле дип, Мисхәтнең авызына салкын чәй ягыза. Битенә тимәсәләр дә, иреннәре шешенеп, шортлап, бер-берсенә ябышкан. Телен аңкауга бәйләп куйганнар диярсең. Умарта күчедәй гөжләп торган камерада тынлык урнаша. Мисхәтнең куштан колакларына аерым җөмләләр керә. Ни өчен шулай тукмаганнар егетне? Гади каракка охшамаган, йөзе интеллигентный күренә. Көчләгән өчендер. Шуның өчен кыйнап торырлар. Милисиягә каршы әйткәндер. Взяткасын аз биргәндер. Кесәсен карагыз әле, акчасы юкмы? Аңа мишәйт итеп тормасын. Мисхәт бумажнигын шоферына ташлап өлгергән була. Шалбар кесәсендәге калдык-пустык акчаларын алып, бүлмә хуҗасына тапшыралар. Икенче көнне егет үзенең гадәти тәварихын фәһемләп бирә. Берәр отыры усал вакыйга уйлап чыгарасы булганда, вакыты җитми, рәвеше килми, хәле тартмый. Кесәләре буш, шәһәрдән посылка ташып торырлык туганнары, таныш-белешләре булмаган кеше кызыксыну, хөрмәт уята алмый төрмәдә. Тынычлыкта калдырганнар өчен рәхмәтле булырга тиеш иде әле Мисхәт. Кызгандылар күрәсең. Яңа яшәешнең беренче атнасында аны бер каяда чакырмадылар. Сорау алучы мазар булмады. Көненә 2 тапкыр ашарга кертәләр. Иртән 2 телем кара ипи, майсыз ботка, чәйне хәтерләткән сыйыкша. Төшке ашка бузылган маргаринда пешкән тары шулпасы, бәрәңгеле җылымса су, тузлы кәбестә яисә боткага охшаган изелмә. Тазара башлауга яшьтән ашарга таләп итә. Баллы майлы тормышка өйрәнгән аш казаны төрмә ризыгын кабул итми. Кан тамырлары шүлдәге сусыз елгачыкларны хәтерләтеп, эшкә баткан йөнтәс карт Мисхәтнең әлфиясенә язган хатын вулига чыгарырга булыша. Берничә көн изоляторда тотканнан соң, Исерекбаш Гамирны машинасын алып калып, тиешле штрафын түләтеп, кайтарып җибәрәләр. Ул да сөенче ала. Ниһаять Маликовны район прокурорына алып киләләр. Ишектә Хәсән Шин Марат Харитонович дигән язуны укыгач, эченә җылы кергәндәй була. Дәүләт Гәрәев фамилиясе килт итеп исенә төшеп, кәефе кырыла бераз. Бөтен татар кешесе дә андый миһрибансыз була алмый бит инде дип, хыялый кәеф белән бусаганы уза. Прокурорның бүлмәсе зур, киң икән, уртасында бильярд өстәле куярлык, түрі башында олы ялтыравык өстәл артында коңгырт соры чәчле, күзлекле, өлкән яшьтәге абзый утыра. Алдында яткан кәгазьләренә шумган. Бүлмә хуҗасы башын күтәреп, Маликовның 2 ягында тәмух фәрештәләрдәй басып торган төрмә сакчыларына чыгып торырга кушып, мәхбүскә сынап сүзеп карый. Арык гәүдәсе аша рентген нурлары үткәрә диярсең. Исәнләшеп, фамилия мазар сорашып торга вакыт әрәм итмичә, тәҗрибәле тикшерүче үгезне мөгезеннән алырга була. Так. Кем Маликов? Взятка биреп котылмакчы булдым дисең инде алайса. Безнең гаишниклар андый түгел. Осечка чыккан. Күпмерәк тәкъдим иттең инде? Мондый тәкәббүрлешне көтмәгән татар кешесенең үзен башкачарак кабул итүенә әзерләнгән Мисхәт югалып төртелеп кала. Ни әйтергә, ничек җавап бирергә белмичә, песнәк баласы төсле авызын яртылаш ачып, аптырап басып тора. Ул әүвәл Казан, Татарстан хәлләре, һава торышы, кайда укуы, гаиләсе турында сораштырулар көткән. Һич югында, "Энем, нәрсә булдан да сиңа? Түкми-чәчми дөресен сөйләп бир" дип сорашыр. Мисхәт ихластан сөйләп биргәч, үзенең нәтиҗәсен ясар. Мин нәкъ шулай фараз кылган идем. Изге ният белән юлга чыккансың, туган җанлы егет икәнсең. Менә бу кәгазьгә кулыңны куеп, штраф кирип түлә дә юлыңны дәвам ит дияр. Прокурорның бер нинди өмет, таяныш, дөреслек вәгъдә итмәгән сүзләре миенә үтеп кергәч, егет югалып кала. Аңлатырга тырыша. "Юк абый, мин бер нәрсә дә тәкъдим итмәдем. Барысы да ялган" дип сүзен татарча башлаган Мисхәтне хуҗа тупас итеп бүлдерә. "Никакой мин сиңа абый, Тамбов бүресе сиңа абый. Синең алда Россия Федерациясенең дәүләт прокуроры утыра, гражданин Маликов." Хөкем әһеленең ата-анасы шүвәсендә сөйләшүне кабул итмәве, хәл-әхвәлне сорашмавы Мисхәтнең баягы бер катлы өмет ышануларын иртәнге рәшә төсле юкка чыгара. Тоткын аның ата-анасы телендә лыкылдый башлагач, хәтта як-ягына кара дерматин белән тышланган ишеккә каранып ала. Прокурор эш бүлмәсендә генә түгел, һәр җирдә рәсми дәүләт телендә аралашырга тиеш. Гомумән, ул бер ише татарларның азатлык, мөстәкыйльлек дип
Авыз суларын корытып йөрүен кабул итми. Инкыйлабка шаклы бүленеш дөрес булган. Оренбург губернасы, Уфа, Казан губерналары. Милләт ул тышкы бер алдавыш фикция. Берәүләр мин халкымны яратам дип лафыра. Хәсән Шин мәсәлән таштан уелган өй җиһазын ярата. Аларда хитшал тарих җилләрен, заманалар бәйләнешен тоясың. Яшәешнең мәңгелеген һәм ахыр суыклыгын сизәсең. Кеше үз шәхси бәйсезлеге, тәмле ашау, йомшак мендәрдә йоклау, престижлы зиратта күмелү өчен көрәшергә тиеш. Совет власте һәммәбезне тигез дәрәҗәгә куйган иде. Әйтик, аның әтисе 30-нчы елларда Казак даласында көтү көткән. Ә улы прокурор. Дөрес, ул атасы вафат булуга хатынының киңәше белән Хисматулловичны паспортында Харитоновичка алыштырды. Интернационализм үрнәге күрсәткән өчен бер атнадан яңа йолдыз өстәделәр. Маликов сүздә юк шибәр яшь егет, юләрлеге белән килеп капкан. Аның бәхетсезлегенә каршы өлкәдә соңгы 3 елда ришвәт алу бирү маддәсе буенча бер эштә каралмаган икән. Мәскәү бу җитешсезлеге өчен өлкә хөкем оешмасына бармак янаган. Карагыз аны, сез я үзегез взяточниклар, я юк белән шөгыльләнеп туннан бит чүпләп утырасыз. Тәҗрибәсез, яклаучысыз яшь егетнең өстенә нинди шупшар исәң дә ышаначаклар. Татарлар элек-электән бу шөгыльгә маһир булганнар. Татарин гаи хезмәткәренә зур сумма акча тәкъдим иткән, безнең данлыклы милицияны сатып алырга ниятләгән дисәң, берәү дә шикләнмәячәк. Әгәренки аны шул җинаяты өчен Татарин прокурор акласа, олы җәнҗал чыгуы бар. Ел ярымнан пенсиягә чыгасы. Маликов, мин сиңа түкми-шәшми, дөресен сөйләп бирергә киңәш итәм. Ришвәт тәкъдим итүең хакмы? Бу гаепләүләрнең барысы да чипчи ялган. Беркетмәләрдә башкача әйтелгән, гражданин Маликов. Анда язылганнарның бер сүзе дә дөреслеккә туры килми. Чакырыгыз гаишникларны, барысын да күзләренә карап сөйләп бирәм. Прокурор кәгазьләр өстендә яткан күзлеген бер күтәреп, янәдән кискен рәвештә төшереп, мәче күзләрен пышмакта торган култыксал урындыкка юнәлтте. Шунда утыртып астан ток җибәрә сүзенә, юк гөнаһларын да таныр иде. Алдашасың, Маликов. Үзең әле югары белемле икәнсең, җитмәсә тарихчы, уят. Паспортны бумажниктан алганда, өстәл өстенә юлга дип алынган вак-төяк акчалар чәчелде, шул гына. Минем әкият тыңлап утырырга вакытым да, теләгем дә юк. Менә бу танык нәмәгә кул куйсаң, бер айдан чыгарырбыз, диде Марат Харитонович, ышандырырлык, алдан уйланылган кырыс вә басынкы тавыш белән. Мин бу гаепләүдән баш тартам, барысы да ялган, нахак, диде Мисхәт, җирле татар кавеменең үзен яклаячагына тәмам өметен өзеп. Маликов, бу сезнең имзамы, дия прокурор артын урындыктан айырды. Мәче күзләр Мисхәтнең имзасына кадалды. Минеке, дип танырга мәҗбүр иде Мисхәт Миша. Шулай булгач, ник минем миемне чиретәсең, диде Марат Харитонович бу юлы аталарча йомшак, назлы, иркәләүле тавыш белән. Хәзер мин сезгә барысын да аңлатам, диде Мисхәт тавыш дулкынының үзгәрүенә сөенеп. Мине милиция бүлегендә ифрат каты кыйнадылар. Кулларымнан түшәмгә алып куеп сусыз интектерделәр. Аңыма килгәч, янәдән тукмадылар. Имзамны куйганчы газапладылар. Мин аңгы-мингы хәлемдә идем, төшемдә күргәндәй. Хәзер мин ул күрсәтмәләреннән катгый рәвештә баш тартам. Прокурор кара өсле олы өстәл артыннан бүлмә уртасында басып торган Мисхәт янына сугып җибәрдәй булып йөгереп чыкты. Бармак янады. Мәче күзләрен йылтыратып кычкырына башлады. Әллә син Оренбургның хөкем оешмаларына яла ягасыңмы? Уятсыз. Ялган, элек тараткан өчен 2-3 ел өстәрләр сиңа, Маликов. Минем үтенеч буенча. Мәхбүснең күңелен салкын шарасызлык биләде. Аны аңларга, тыңларга теләмиләр. Хәтта менә бу татар фамилиясын йөрткән абзыйда. Ашык тәрәзәгә карап алды. 3нче кат. Аска сикерсәң, скандал күтәрелер, чын-чынлап тикшерерләр иде бәлки. Соңаннан сиңа ни файда? Зурлап күмәрләр туган илеңә алып кайтып. Кыйналганнарына 10 көннән артык узса да, ямсыз, шыксыз каралыгы сакланган тәнне күрсәтергә кирәк бу мөртәткә. Безнең милицияда кыйнамыйлар дип бара бит. Барысын да белә торып.
Ышанмасагыз карагыз дип, кискен хәрәкәт белән шәшәкле күлмәген изүдән айырып җибәрде. Борылып аркасын күрсәтте. Әлеге манзара прокурорның ниятенә кермейде бугай. Йөгереп барып чыгу ишеген ачты. Сакчыларга «Алыгыз бу бандитны, башка күземә күрсәтмәгез» дигән әмер төшерде. Мисхәт мәче күз, йөнтәс озын кул белән артык очрашмады. Дөресрәге, шуннан соң аны оныттылар. Җавап алуга да, судка да чакыручы булмады. Берәү төрмәдә ришвәт матдәсе буенча утыра дип, үзәккә информация бирделәр дә тынычландылар. Сизгерлеге, уяулыгы өчен гаишник Дәүләт Гәрәев акчалата премия алды. Погонына яңа бер сызык өстәлде. Йолланган яһүд адвокат кына нәрсәдер кылган, кемнәре беләндер очрашкан булып маташты. Мисхәт Маликов белән хөкем оешмалары арасын дөньяның иң олы хуҗасы акча килештерергә тиеш иде. Бусы инде маңгайына клеймәсе сугылган, закондагы карак кебек рәсми ришвәт булырга тиеш иде. Ул хәтлесен Маликов соңарып кына белде. 21-нче бүлек. Каршысында утырган җанлы моторлыкка, табигать бизәгенә вайран калып, бер караганда гади, якын, кадерле, шул ук вакытта серле, тирән кара упкындай күзләрнең балкышына буйсынган Сәйид ханымның кайнар кулын учына алды. Күңелен дөрләп кабынган хисләр ялкыны биләде. Син бик мотор икәнсең, Фәридә. Шуны беләсеңме? Хатын кызга артык моторлыкның хаҗәте юк. Ни өчен шулай уйлыйсың әле син, сөйклем? Безнең җенеснең моторлыгы аның бәхетсезлегенең башы. Ул туйда гына кирәк диләр. Шибәрлеге белән һич кенә дә мактана алмастай, май сөртеп бирмәсәң, мәчедә яламастай таныш, дус иш кызларым кияүгә чыгып, ирләрен теләгәнчә бийтеп, рәхәтләнеп типтереп яшәп яталар. Яшьлегендә гүзәллеге белән масаеп йөргәннәрнең күбесе гафу ит, минем көнгә калды. Үзеңне рәнҗетмә әле. Күңелем сизә ки, син дөньяда иң бәхетле хатыннарның берсе булачаксың дип, вәгъдә бирүдән дә тартынып тормады Сәйид. Фәридә бу вәгъдәгә ышанасы килеп, эре карлыганнарның яктысын алдында утырган иргә юнәлтте. Тик кирфекләре хуҗабикәләрен тыңламады. Күбәләк канатлары кебек аска өскә җилпенде. Салмак борылышлы кашлары, кичтеки генә сырлары белән бизәлгән маңгай белән күзләр арасында элемтәше, арадашчы вазифасын башкардылар. Килешле борыны, тойгылы иреннәре, ак тигез тешләре битараф, алар бу уенда катнашмый. Хатын кызның тышкы ялтыравык сылулыгы үзе бер бәхет дип саный идем мин. Аның белән йоклаган ирләр өчен дигән аңлатманы колагына элде кылан шигырь. Татар хатыннарының иң гүзәлләре башка милләт ирләренә эләгә шул дип, Сәйид сөйләшүне киңрәк җирлеккә күчерергә булды. Алар галәм түшәге. Чөнки синең татарыңа горурлык, милли үзаң җитешми. Хикмәт башкадарак минемчә. Хатын-кыз табигатькә якын, хыялый халык. Гаилә, тупылдап идәндә йөгереп йөргән кичкенә тәпиләр, кишер, чөгендер, суган, битнек түтәле аның өчен милли аерма уртаклыкларга караганда кадерлерәк, якынрак. Без күрәсең, тумыштан интернационалистлар. Без jinsi тартым кылы дип, Фәридә хатын-кызның асылын аңлатырга тырышты. Катнаш никахларны бер дә хупламаган Сәйид усалланды. Татар кызы булачак иренең милләтенә карамыйча аның кочагына ташлана. Һәм соңыннан иренең дөресрәге балаларының кавемен якларга мәҗбүр була. Казанда гына безнең халыкны күрә алмаган күпме шовинист ирнең хатыны татар нәселеннән. Көндез эшендә ул безнең ирләрне кыса, сыта, әтүнен хатынын. Шул ук милләт вәкилен ятагында изә. Бер иш хатын кызның күңелендә татарлыгы яшәсә дә, ул язмышына буйсына. Аңа курку, ирку, көчлегә баш ию хас. Барысы да милли үзаңның үсеп җитә алмавыннан килә. Татар халкының гасырларга сузылган фаҗигасының төп сәбәбе шунда дип саныйм мин. Милләтнең киләчәге хатын-кыз карынында хәл ителә. Ул тапкан улан нинди булыр? Үлемнән шүт-шүт исән калып, хәзер халыкның язмышы турында борчылып, хәтта тирәнтен кичереп утырган Сәйид Фәридәнең олы җәмгыяви фикерләргә битараф калуын аңлады. Без монда күпме генә сайрашсак та, шәпчесәк тә берни үзгәрмәячәк. Зоя булып киткән Зөһрә иртәгә барыбер Иван белән язылышачак.
Нәфисә Андрейның озын муйнына карасу кулларын салачак, агылжым чәчләрен сыйпап йокыга талачак. Кичке мәҗлестән соң гүзәл Серега куйнында калачак диде аның күз карашы. Менә мин, диде Фәридә гади генә әйтеп, синең яныңда үземне иң шибәр, иң бәхетле хатын итеп сизәм. Хәтта көнләшәм. Кемнән дисеңме? Үземнән. Артык җитди булып киттем әле дип уйлап, үзен битәрләп, ир-зат уенны кабул итте. Әйт әле, Фәридә, синең буадан упкынга секретарлык шашкын, тиле мәхәббәтең булдымы? Диде Сәйид, авыр әхлакый фәлсәфи уйларыннан арынганына сөенеп. Ханым, кыскалык үрнәге күрсәтеп, убышудан кызышкан иреннәреннән бер генә ижек кысып чыгарды. Әйе. Кем иде ул шундый бәхетле оҗмах кышы дип, кытыгы килсә дә, ваемсыз булырга тырышты Сәйид. Ул син, Сәйид иптәш, бик беләсең килсә. Минем әти күп белгән күкенең башы авырта дип кабатларга ярата иде. Бәлки, күңелемдә генә әйтеп ялгыша торганмындыр. Ни өчен ялгышасың инде? Үкенәсеңме дип төпшенде бәйләнчек ир. Фәридә кара күзләреннән нур көлтәсе балкытып, мәхәббәт ул ушак төсле, коры утын өстәп торганда гына дөрләп яна ала дип әйтеп ташламасынмы? Гомер буе ушак яндырып кына яшәп булмый торгандыр, диде шиге белән уртаклашты Сәйид. Күмерендә бәрәңге пешерербез дип Фәридә бәхәскә нокта куйды. Синең белән бәхәсләшү кыен, матурым. Син олы сәясәтче. Син әле ширле, катлаулы сораулар бирмәскә тырышам. Борчулы кебек үк артыгын уйлау кешене иртә картайта, үтерә. Риза түгел. Кешене кеше үтерә. Шул ук кеше терелтә дә дип, Фәридә үзенә мәдхия бакчасыннан чәчәк бүләк итәргә булды. Әдәм баласының асылын аңлавы кыен. Ул аны бик тирәнгә яшерә белә. Бу тәнкыйть миңа карыймы? Җавап көтелмәгәнчә булды. Юк, миңа карый. Бәхәстән арыган Сәйид Фәридәне кочагына алды. Фәридәгә якынайган саен, Сәйид шәфкать туташының үз-үзен тотышында, тыңлаучан бирелгәнлегендә, ярарга тырышканда да эчке мөстәкыйльлеген, минен саклый белүендә Зөлфияне хәтерләткән шалымнарны таба башлады. Һәр чагыштыру, тиңләштерү бер аягына аксый диләр. Бу уртаклык җәйге көн төнгә күчкән, саба җиле караңгылыкны тараткан, шәмдәлләр төбенә төшкән күләгә кебек сиздермичә, салмак талгынлык белән туа, югала, тагын калкып чыга. Рәшә төсле. Икесе дә хатын-кызга алиһәлек сыйфатлары сирпегән тышкы уртак бизәкләргә ия. Йомры тез башларының нурлы балкышы, күкрәкләрне көндәшлек итмәсеннәр дип айырып торган сихәт илгачыгының күркәмлеге, билләрнең тормыш вә баллы ризык басымына бирешмичә нечкәлекләрен сакларга омтылышлары, хәрәкәт көязлеге арасында якынлык зур. Шул ук вакытта айырма, җир белән күк арасы. Зөлфиянең зәңгәрсу күгелҗем күзләре янында Фәридәнең өлгергән кара карлыган, янган кайын күмере төсле күзләре бөтенләй үзгә иде. Шуның өстенә соңгысының саргылт тиресе, буйсынмас каты чәчләре айырманы тагын да арттыра төшә. Сәйид ике мәхәббәте арасында рухи охшашлык сизде. Көчле, дәртле, ялкынлы иде аның һәр гашыйк булуы. Ул хатын-кыз белән бер кайчанда файда мәгънә эзләп танышмады, очрашмады, йокламады. Үз-үзен белештермичә, сукырларча бары тик Зөлфияне генә яраткандай тоелса да, акрынлап Фәридә аның бөтен барлыгын биләп алды. Судан алып, утка салды. Ул үзенә рухи терәк итеп, туфанның теге вакытта Әлфиягә укыган әйткән идең шигырен алды. Җитмәсә Фәридә аның таң йолдызы кебек үк әхлакый темаларга сөйләшергә, гәп корырга маһир, араларны ачыкларга ярата икән. Дөрес, артык тирәннән сукалаган юморны кабул итми, Зөлфия кебек бер катлы ышанучан, хәйләсез, саф күңелле дә түгел иде бугай шәфкать туташы. Без якыннарыбыз, туган тумашаларыбыз үзебез турында нәрсә беләбез? Яшьлек хыялларыбызның кайсылары тормышка ашкан кебек сорауларны Фәридә үз алдына уйланып, сөйләнеп утырган кыяфәттә бирергә ярата. Йөзе сагышлы, йөгереп барып үбәсе килә үзен. Сәйид читкә алып китү, киная, шаярту алымын иярли. Шаярту киеренкелекне алырга, тауны әйләнеп үтәргә мөмкинлек бирә. Күп белгән тиз картая дип язылган Юсуф китабында.
Bilsәк нишли алабыз? Аңа карап бәхетебез ишәяме? Гомеребез озаямы? Сүздә барыбыз да изге, пәйгамбәр шул. Сораулары катлаулы, мәгънәле, четерекле. Ул мине исән, тулы кыйммәткә ия кешегә санап, эш серләрен сүтеп утыра. Афәрин, Фәридә. Үзем дә башын катырыйм әле асыл гөлнең. Мәхәббәт агачының кайчан шәшәк атасын, кайчан курып, сынып төшәсен белеп буламы? Мин исәп, акыл, зиһен кушуы белән яратып булмаганны тәгаен беләм. Үз башымнан үткән хәл. Акыл белән шит ят иргә бирелеп була дип кысылды тырма тел. Мәхәббәт һәр очракта да шартлы киртәләрне, шикләрне язгы ташкын кебек җимереп үтә торган хисси шашкын, тиле көч булырга тиешме? Син андый мәхәббәтнең яшәвенә ышанасыңмы, Сәйид? 17-18 яшьләрдә булуы ихтималдыр. Романтик әдәбиятта, аннары. Син үлгән хатыныңны шулай яраткан диләр. Сәйид ирексездән күзенең агын әйләндереп усал итеп карап алды сорау бирүчегә. Каны саркып торган ярага орынырга берәүгә дә рөхсәт ителми. Бәхәскә кереп, нәрсәнедер раслап, инкар итеп утырасы килмәде. Бу темага табу салырга булды. Мәхәббәт кешегә бәхет алып килә ала. Тормыштан биздерүе дә мөмкин. Фәридә җайсыз сорау биргәнен аңлады. Гомуми җавабы өчен иргә рәхмәтле, акыллы кеше белән эш итү ансат. Мәхәббәт ул яраткан кешеңне шәхес итеп тану. Аның барча булмыш, Ходай бирмеш сыйфатларын хөрмәт итү. Бер-береңне җинси аңлау, кичерә белү, ярату, күңел баглану дип, Сәйид хатынның барлык сөальләренә бер юлы җавап бирергә тырышты. Фәридә сөйләшүгә яңа юнәлеш бирде. Кичә мин синнән кайткач бик озак йокыга китә алмый яттым. Таң беленеп килгәндә генә чүпрәгә тарыган җылы камырдай изрәп киткәнмен. Төш күрдем. Икесен дә катлаулы әхлакый аңлашулардан коткарган сөйләшүне Сәйид теләп кабул итте. Төшеңне бәян итәргә керешкәнче бер сорау. Рәхим ит, әфәндем. Иртәнге төшнең раска килүен беләсеңме? Беләм. Мине начар күргән булсаң, сөйләмәвең хәерлерәк. Төшнең киресе дөрескә чыга дип тә ишеткәнем бар. Тәк вот, мин мул сулы елга буйлап атлыйм имеш. Миннән качыпмы, бер үзеңме, дип бүлдерде Сәйид. Зөлфияне шулай ирештереп тәм таба торган иде. Теге шабалана, үпкәли, ашуланганда итә. Медикларның нерв күзәнәкләре тирәндәрәк утыра икән, кирфеген дә какмады. Карыйм, судан бер баш йөзеп килә. Шәше оппак кумда. Бираздан гәүдәсе дә күренде. Ул адәми зат мин идемме? Больниста үлгәннән соң. Куркып уянып киттем. Тиз генә киенеп, машина алып, синең янга килеп җиттем. Рәхәтләнеп, тәмләп, гырлап йоклап ятасың. Шул чаклы сөендем. Синең теге мәйит булмавыңа. Шунда үзеңне чын-чынлап яратканымны, минем өчен дөньяда иң газиз кеше булуыңны аңладым. Курку хисләрне ачыклап җибәрә. Аңлатып бирә ала икән. Сәйид урыныннан торып, диванда ямь-яшел халаттан аякларын татарча бүкләп, түгәрәк тез башларын урамда калдырып утырган Фәридә янына килеп, идәнгә шүгәләде. Яралы, гасабилы уйлар, шик-шөбһәләр, үкенү сораулар белән тулы ак ком сибелгән башын хатынның итәгенә салды. Яшисе килә, Фәридә, синең белән. Фәридә Сәйиднең битен кайнар кулларына алды. Ирнең йөзе бу мизгелдә үзенә тартып торучан, ниндидер илаһи нур сирпеп тора иде. Ярым ябык күзләрендә, тыйымлы иреннәрендә, муен җыерчыкларында хәсрәти рух дулкыны чайкала. Назлы җаны, сизгер йөрәге, кайнар тән сулышы үзен тәкәббергә санап йөргән ханымны кыл итә, ихтиярын сындыра алырлык иде. Буйсына белмәгән кешенең хуҗа була алмасын шамалы иде зирәк ханым. Башын тезләре өстенә салган ирне ул ярата. Аның мәхәббәте табада шыжлап торган көнбагыш мае кебек кайнар. Бәялигенә белсен ират. Бәдәвилек тормышыннан туйган иде Сәйид. Зөлфиясен күмгәнгә дә 2 елла бузган. Каядыр тукталырга кирәктер. Гомер узып бара. Безгә чын-чынлап бергә яши башларга вакыт түгел микән? Минем үземнең дә өй хатыны буласым килә. Бала үстерәсем килә. Безнең илдә ирсез хатын бузык, әдәпсез, фахиша санала.
Гаиләле булуның аңардан гына тормаганлыгы, ике кешенең игелекле теләге булу исәпкә дә алынмый. Фәридәнең бик тиз килешүен ир үзенчә юрады. Син күзле бүкән, аңгыра, тинтәк, берни аңламыйсың. Хатынның просто кияүгә чыгып аласы килә икән. Шул кысыр хәсрәтен тормышка ашыру нияте белән ул сине тәрбияләп терелткән, аякка бастырган. Хәзер син аның шәхси милке, приватизировать итеп куясы гына калды. Хастаханәнең баш табибы да сау булашканда Фәридәнең сезне аякка бастыруга керткән өлеше бик зур дигән иде. Катлаулы, каршылыклы хисләре күңелен кара мәчедәй тырнаса да, ул үз тәкъдименнән баш тарта алмады. Кайчанрак Фәридә, сине күчерәбез инде? Кирәк дисәң, шундук язылышырбыз. Шәфкать туташы урыныннан торып, тәрәзә янына барып басты. Җитди карар кабул иткәндә, аның яктылык белән киңәшү гадәте бар иде. Мин хәзер үк сиңа күчеп килә дә, тормышка чыга да алмыйм, Сәйид. Ачуланма. Игелек хуҗасы берни аңламый. Шаярта, ялынуны көтә, бәясен күтәрә дип фараз кыла. Ни өчен? Нәрсә булды? Берни булмады. Соңрак. Әйдә, синең урынның йомшаклыгын тикшерик тә, мине озатып куярсың. Мондый татлы очрашулардан соң да Фәридә Сәйиднең бергә тора башлыйк дигән тәкъдименә уңай җавап бирергә ашыкмый. Араларында ул белмәгән сер, күтәрмәле бусага ятуны сизенгән Сәйид шәфкать туташы белән ешрак күрешергә, күбрәк аралашырга тырыша. Аны аз белгән кешеләргә ханым йомык, үз эченә бикләнгән, авылчанлыгы чыгып бетмәгән булып күренергә мөмкин иде. Халкы шундыймы, әллә ашы тормыш тәҗрибәсе өйрәткәнме, Фәридә урам тел бистәләре төсле теләсә кем алдында ачылып китәчәк түгел. Кеше синең кабул итүеңә, күңелеңә, җаныңа ни рәвешле килеп керсә, аны шулай тәкъдир итәргә кирәктер. Чынында Фәридәнең хәлләре шактый катлаулы, хәтта мөшкил иде. Ике ут арасында калдым дигән гыйбарә яши. Шәфкать туташының әхвәле тагын да кыенрак икәнен ул үзе генә белә. Бу хакта берәү белән дә киңәш табыш итеп булмый. Әле бит ике утның берсен сүндереп, һич югында сикереп чыгып була. Кайсы җиреңдер азмаз янар, кияр, өтелер, туйга чаклы төзәлер. Сәйидкә ул күрә алмау ашы нәфрәти душманлык аша гашык булды. Үзе өчен аякка бастырды. Үсә, камилләшә килгән мөнәсәбәтләре күпләрне көнләштерерлек. Арада Нургали Ваһаповның җирән кушаматлы сакчысы тормаса, Фәридә инде күптәннән Сакманов өенә күченеп килер иде. Җирән ир, явыз иблис, дәҗҗал, көчне, куәтне үзенә суырып ала торган убыр төсле гел үзенә кирәк вакытта килеп чыга. Авыр язмыш, кара тәкъдир төсле. Теге вакытта Фәридәне йөртүчедән коткарды, әмма үзе үк ханымның фатирында йоклап калды. Ярым мәйт хәлендә Сәйид Сакмановны хастаханәгә китереп ташлаган көнне үк җирән ир ишек төбенә сакка килеп басты. Һәр төрле юллар белән җаен табып, берничә тапкыр Фәридәне көчләп диярлек алды. Ханымның фикере каршы килү белән һич санашмый. Аңа кирәк, бетте. Әүвәл җирән үзе үк Сәйидне аякка бастырырга кушты. Ә инде хатынның ширлегә битараф булмавын сизенгәч, шәфкать туташын кисәтә, куркыта, үбешүләрен күргәч, ысылды юк башлады. Фәридәгә ишектән үтәргә бирми, Сәйиднең игътибар күрсәтүен, бармакларын кулына алуын, тезләренә кагылуын күрсә, имән күмере салынган самавырдай кытырынып кайный башлый. Фәридә үзендә җирәнгә карата бернинди хис, тойгы сизми. Җаны, тәне бер якка тарта. Әҗил көймәне икенче ярга этәрә. Араларны кискен үзәргә җөрьәт итми, үзеннән дә бигрәк Сәйид өчен курка. Бер көнне җирән хатынны өй янында саклап торып, аны ташламасаң, йөрәгемә җәрәхәт ясасаң, миңа хыянәт итсәң, үтерәм сине дә, аны да дип явызланды. Аяк астыннан килеп чыккан җирән афәт, тәкъдир күрәчәк язмыш кебек, Фәридәне эзәрлекли, бәхет калашын агач кырты кебек эштән кимерә. Ханым аптырашта, Сакманов берни аңламый. 22-нче бүлек. Туйлар уздырып, балага узгач кына Әлфия Мисхәткә шын-шынлап гашык булганлыгын аңлады. Шаткыдан янгын үрләде, ялкын бөтен барлыгын биләде.
Шул ук вакытта ул айга карап, уфырып, йолдызлар санап утыра торган кеше түгел иде. Аның холкында, мәсләгендә туган хыялый дөнья тормышчан тупсага утыртыла. Рухында, җанында шыткан омтылыш ниятләрен ул гамәли җирлеккә күчерә башлый. Ясаган хаталарына үкенә белеп, кайгы хәсрәтләрен яшьлеккә хас булганча тиз онытып, янәдән бәллүр калгалар кору шөгыленә керешә. Омтылышлы холкы, тәкәбберлек тузы, максатлы яшәүгә омтылуы аны гел алга, билгесезлеккә иди. Хыялында йөрткән принцы өлешенә тигән көмеше Мисхәт Миша булып чыкты. Ире әле балавыз, аңардан теләсә нинди сын, рәвеш әвәләп булачак. Элек Әлфия кызларныкыдай нечкә тиреле, сакал-мыек авырлык белән үскән йөзле, дөньяга сәерсенеп карау сәләтен югалтмаган Маликовтан хыялында Сәйит Сахманов тибындагы кеше ясады. Күзләреннән явызлык, бәйсезлек рухы бөркеп торган Мисхәте шим кара йон костюмнан, җиңнәре алтын сәдәпкә утыртылган аппак күлмәктән, кара ялтыравык туфлидән Мерседеска утыра. Эрелегенә, һавалы карашына шаклар катарсың. Санамыйча тыгылган акча көлтәсе күкрәген төртеп тора. Кыскасы, Әлфия Мисхәте кеше гомерен әтәч канына да санамаган мафия башлыгы. Бу ягы бата. Әгәренки жан тынычлыгы килмәсә, аның үзен дә Зөлфия язмышы көтсә, ханымның йөрәге жу итеп китте. Юк, бу Ленин бабай сызып калдырган якты киләчәккә илтә торган юл түгел. Күңелендә, хыялында бердән-берен төрле кәнәфиләргә утыртып, аңардан әллә кемнәр ясап бетерде. Берсе дә батмады. Төпле минәзе, хисле кешәнешне үзенә буйсындыра алган акыллы өстенлек алды. Ул галим булырга тиеш. Шул арада Мисхәткә Оренбург эпопеясын үтәргә туры килде. Ул үз теләгеннән башка дала якларыннан әйләнеп кайтканда, Әлфиясе аның киләчәк үсеш юлын билгеләп куйган иде инде. Маликов үз кесәсендә тарих факультеты дипломын йөртә ич. Начар укымаган. Ни өчен әле ул тулы, түгәрәк гәүдәле, шәчләрендә бөдрәләре сакланган кычкырып сөйләшергә, дөньясын онытып шаркылдап көләргә яраткан кешеләргә гел яхшылык теләгән профессорга аспирантурага кермәскә тиеш. Җөмләләрен, хаталарын үзе төзәтер, кишекмәстән нәкъ әбисе өйрәткәнчә шулпалы, итле милли пәрәмәшкә чакырырга булыр татар халкының мөхтәрәм затын. Бер нинди баганалы уйсыз, булай гына, диплом җитәкчесе булган өчен генә, рәхмәтле булып кына. Кешеләр бу языклы дөньяда гел очрашып яшәргә тиешләр дип кабатларга ярата иде сөекле әбисе. Төрмәдән исән-имин кайтып, сөекләренә ит кунгач, инде нәселләрен үрчетер көннәре якынлашып килгән Әлфия, хыялый сирен шишкәнче, иренә шактый сырпаланды, ялагайланды. Карга авызындагы сырны алдап-йылдап җиргә төшергән төлкең бер якта торсын. Уят булса да әйтим инде, син минем Мисхәт исемле йолдызым гына түгел, син Аллам минем. Әле берни аңламаган ир иң башларын турайтып, кукрайып, гайрәтләнеп алды. Рәхмәт, Әлфиям, аның ни уяты бар? Сине Ходай Тәгаләбез минем бәхеткә яраткан. Мәхәббәтебезне сынап карау өчен башын төрмәгә тыгып алган. Әлфиянең түбәнгә гадәти кешеләр таптап йөргән туфракка төшәсе килми. Мин уртак бәхетебезнең түгәрәк булуын телим. Син Аллам, минем бер үтенечемне үтәргә тиешсең. Мондый сүзләрдән буламык кебек изрәп, таралып беткән Мисхәт хатынының кыркәҗәсенең теләсә нинди капризен үтәрлек хәлгә җиткән иде. Син аспирантурага укырга керәсең. Күренекле галим буласың. Көтелмәгән тәкъдим, уйламаган борылыш. Теге карышкан булды. Әлфия, мин хәзер Сәйит Ярулловичны ташлый алмыйм. Мин аңа мәңге бурычлы. Мине юлып алуга аның күпме сәмән вә мани түккәнен шамалыйсың булыр. Кем сине остазыбызны ташларга чакыра, тузга язмаганны? Соң аспирантурага керсәм, дөньямны онытып, архивка, фән базына кереп шумарга тиеш булам. Бу эш көнне-төнне кушып, үзеңне кызганмауны таләп итә кебек, Әлфия өчен җитди булмаган дәлилләрен тизеп китте. Иренең гыйльми тирәнлеккә дәгъва итә алмавын, дипломындагы бишлеләрен ясалма икәнен, мәгарәгә кереп утырудан куркуын аңлый ханым. Без икәү Мисхәтем барысын да җиңеп чыгарбыз. Сәйит Ярулловичта да хезмәттә калырсың, аспирант, хәтта
кандидат акчасына да яшәү кыен. Тәвәккәллек. 2 көннән соң Әлфия кыз бала тапты. Зөлфия дип исем куштылар. Бәбәй туена Сәйит Сакманов белән профессор Рамил Вәлишингә генә чакыру җибәрелде. Ирләрне таныштыруны Әлфия үз өстенә алды. Сәйит Яруллович, таныш булыгыз. Мисхәтнең фәнни җитәкчесе, диплом эшен яздыручы Рамил Кәримович Вәлишин. Күренекле галим, профессор. Дамылла үзен мактауга олылап тәкъдим итүгә бер дә исе китмичә, кулын Сәйитнең ушына тыкты да, һәр төрле салатлар, тәмләткечләр белән бизәлгән коньяк, аракы, шампан шәрабы, сулар белән тулы әгълә өстәлне бәяләп, түр башына узды. Урманның эченә үтәргә мөмкинлек булганда, аның кырыенда әрәмәлектә вакыт уздыру тарафдары түгел иде Вәлишин. Кыз алып кайтканнан соң тәне таң нурларыдай гүзәлләнеп, пакланып киткән, күкрәкләре күлмәгенә сыймас булып калыккан, үзеннән яңа туган бала исе килеп торган Әлфия киләчәктә тук яшәешләре өчен иң хаҗәт кешеләрне өенә китерә алу шатлыгыннан йөгерә. Үзен кая куярга, ничек тотарга белми интеккән Мисхәт әллә бар аңа, әллә юк. Үзен нарасы тәпиен юу уңайы белән генә чакырылган дип юраган бер катлы фән әһле Әлфияне белеп бетерми иде әле. Әдәп, гадәт вә әхлак тәртипләрен яхшы тота Хуҗабикә. Профессорның улуглыгын һәм аларда кунакта беренче тапкыр булуын Мисхәтнең яклавында танышканнар иде. Искә алып, төп игътибарны аңа чыгарса да, матди тормышлары, киләчәкләре кемнән торганны да ханым тәгаенли. Сәйит Яруллович Сакманов безнең якын кешебез. Рәхмәтебезнең чиге юк аңа. Мисхәтне тормышка, яшәргә өйрәтте. Минем вакытсыз вафат булган иң кадерле эш сирдәш дустымның ире. Юмылып кына утырган профессор улы башындагы озын чәчләрен селкетеп алып, кечкенә коңгырт күзләрен Сәйиткә текәде. Кара әле син аны, бүлмәдә тагын бер җитмәсә, чит ят кеше бар икән ләбаса. Сорауны ирнең үзенә юнәлтмәде. Әлфиягә бирергә булды. Хатыны ширләп бүлдеме? Хуҗабикә сорауга туры җавап бирүдән тайшынып, әмма бу темага кагылуына һич кенә дә үкенмичә, Зөлфияне мактап, такылдап китте. Нәтиҗәсендә ясап куйды. Шундый инсафлы, гүзәлләрнең гүзәле якын дустым хөрмәтенә кызыбызга Зөлфия дип куштык. Шакыру мазар көтеп тормастан өстәлдәге нигъмәтләрдән авыз итә башлаган профессорның күңеленә килгәнне әйтми калдыра торган гадәте юк иде күрәсең. Соң сез атаклы мафия башлыгы Сакманов буласыз түгелме? Мафия сүзе безнең илгә читтән, дөресе Италиядан күчереп утыртылган. Язарына башка азык таба алмаган журналистлар уйлап тапкан уйдырма. Акыллылар тәмухта да җайлырак яшәү җаен таба диләр. Шул гына, тарихны теләсә ничек язып була. Тормыш кануннарын үзгәртүе кыенрак дип, Сәйит сорауга туры җавап бирүдән читкәрәк китте. Профессор да бәйләнчекнең тәҗрибәлесе өрми тешли торганы булып чыкты. Ишеткәнем бар, сезне Казанның рәсми урын биләмәгән иң бай кешеләрнең берсе диләр, дөресме? Сәйит үпкәләмәде. Кеше күбрәк укыган, озаграк яшәгән саен сабый бала халәтенә әйләнеп кайтканны шамалы иде. Талгын тавыш белән аңлатты. Байлык бит ул бүген бар, иртәгә юк. Мин Өмитнең уң кулыннан бер сынык нан алмадым дип язган Дәртман бабабыз. Аның артында алтын приискалары торган. Атам-анамнан калган мирасым булып, киләчәге ышанычлы илдә яшәсәм, мин дә үземне башкача тотар идем. Күтәрмәле ак якага кара шикерткә тагып куяр идем дә, өстән аска карап, гел акыллы киңәшләр биреп йөрер идем. Безгә, мин җитәкчелек иткән ширкәткә кул белән чәчкәнне капшык белән җыярга туры килә. Рәтле яшисең килсә, кырмыскалар кебек йокы турында онытасың инде. Җавап профессорның күңеленә хуш килде бугай, бу яссылыкка кире чыкмады, шулай да бик кызыксынучан кеше икән. Сорауларны бозлы яңгыр кебек тондыра. Кешенең эчке, асыл иреге нәрсәдә дип уйлыйсыз? Иртәгесе көн өчен курыкмыйча яшәүдә. Үзеңә үзең хуҗа булу зур бәхет ул. Анысы өчен дә артында байлык торуы зарур дигән нәтиҗәсен ясагач, Рамил Кәримович сорауларны катлауландыра барды. Хакимияткә, җылы кәнәфигә адәм баласы байлык өчен генә омтыламы? Барысы да Ходай кулында. Тырышкан улларына ул һәр даим мәрхәмәтле дип, Әхмәдиша карт кебегрәк кенә җавап тотты Сакманов.
Мин хакимият һәм карьера турында сорамакчы идем. Фикеремне ашык итеп әйтә алмадым бугай. Башка китте. Күптәннән эшкәнем юк иде, дигән булып, куе кашларын уйнатып, элеккеге киноларда сүрәтләнгән байлар чырае кергән яңакларын сыйпап алды. Без хөкүмәт яклы. Ул үзе дә яши, башкаларга да ирек бирә. Коммунистлар күбрәк үзләрен карадылар. Сәйит Яруллович, син шулай атыйм инде. Сез алмашлыгын җенем сөйми. Ничек диләр әле хәзер яңаша? Назари яктан әзерлекле кеше икәнсең. Соңгы сорауым. Мафиягә эләгү җиңелме? Гариза язып караганым юк. Сезнең университетның юрфагына укырга керү белән бер кимәлдер дип уйлыйм. Истфакка эләгүе җиңелрәк дип ишеткәнем бар. Профессорның шаркылдап көлеп җибәрүеннән өстәл бийде. Түшәмдәге бәллүр люстралар артыгын салган кешеләрдәй чайкалды. Авызын ачып тыңлап торган Әлфия бала йоклаган бүлмәнең ишеген ябарга элдерде. Ну эләктердең, 2-1 синең файдага. Сәйитнең янына килеп, ушынаның ушына сугып алды. Абзый пижон, яшьләрчә заманча кылана дип, Сәйит тә канәгать калды кичәнең башланып китүеннән. Әлфия бая дөресен әйтергә яхшы сынмады. Яраткан хатынымны үчлеләр үтерде. Ятим калдым. Елап туйган бала төсле күрсенеп куйды. Профессор тулы гәүдәсе өчен шактый сәер җиңеллек белән янә урыныннан торды. Кулын Сәйитнең җилкәсенә салды. Гафу ит, дустым. Һәркемнең үз язмышы. Татар халкы борын-борыннан кешеләрдән кешеләр һич ким түгел, тик бәхеткәйләре тиң түгел дип белми җырламаганнардыр. Хәсән Туфан бу хакта язып калдырган. Нәкъ минем рухи халәтем хакында диярсең. Бирде дөнья кирәкне, еламаска өйрәтте. Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Үзен таба алмый утырган Мисхәт тә сүзгә катнашып китте. Дөрес әйткән Туфан бабабыз, урыны җмакта булсын. Әйдәгез, кызыбызны дөньяга килүе белән котлап, янә берәрне күтәреп куйык. Бу фикерне профессор да игътибарга лаеклы дип тапты. Ул артык хис дулкыннарын, куе, томанлы кичерешләрне, хакыйкый хәлләрдән читкә китүне нәми. Нарасый Зөлфия исәнлегенә шәркәләрне күтәреп, тамакны ялгап, Мисхәтнең белемен дәвам иттерү юнәлешендә мәслихәтләшеп алгач кына Сәйит профессорны таныды. Мәскәү, Донбасс татарлары белән мунчада очрашканнар иде ич. Ул вакытта үзен артык тәкәббер, ясалма тоттымышында ашылып китмәде. Шынында ул егет кеше көрәшче икән, агымдагы көнүзәк хәлләргә битараф, вак-төяк сөйләшүләргә катышмаган булып кылануы ясалма битлек кенә булган икән. Шынында ул татар халкы язмышы белән янып күйеп яшәүче булып чыкты. Бездәге иреклек, хөрлек, иблис мыегына уралган дигән метафорасы белән Сәйитне шаккаттырган иде теге күрешү вакытында ул. Рамил Кәримович бая өзелгән сөйләшүгә аныклык кертүне сорады. Нәрсә булган? Ни өчен үтерделәр хатынын? Һәр кешенең үткәне ямаулы юрган кебек чуар. Ул аныкы гына. Ә киләчәгебез билгесез дип туры җаваптан киная белән читләште Янарал. Вәлишин аның бу катлаулы, четерекле мәсьәләгә керешеп, сирен кем беләндер уртаклашып торырга теләмәвен аңлап, сорауын башка кабатламады. Һәр кем тормыш хакыйкатен аңлауга үзенчә килә. Шу йорташта үз аягын канатырга, кылчыкны үзе йотарга тиеш шул дип профессор гомуми фәлсәфәгә кереп китте. Сезнең халыкны түбән касты, нәселсез байлар рәтендә йөртергә тырышалар. Сезнең мафиягә дип әйтәсе килсә дә, яхшы сынмады, башка сүз тапты. Сезнең руга мөнәсәбәт яхшы якка үзгәреп килә. Сакмановның иреннәрендә мәкерле, ироник елмаю биеп алды, янәсе төкерә ул кемнеңдер, ниндидер мөнәсәбәтенә. Сез дә шулай дип уйлыйсызмы? Табадан шыжлап төшкән кайнар пәрәмәчләр күтәреп чыккан Әлфия әңгәмәгә үз юнәлешен бирүне кирәк тапты. Ашап утырыгыз, кунаклар, сүз белән туеп булмас. Минемчә, бүген һәммә нәрсәне акча янчыгы хәл итә.
Бит алмалар пішірген ризыклары шикелле кабарынып, алсуланып, гүлсуланып, соры күзләре шәшәккә төшкән шык тамчысыдай сафланып киткән хуҗабикә Мисхәтне төрмәдән чыгып алган капшыкны гына күздә тотса да, өстәл артындагылар аның сүзен җитди кабул иттеләр. Зиһенләшүнең тагын да югарырак баскычына күтәрелү вакыты җиткән иде. Яше, гыйльми дәрәҗәсе җәһәтеннән өлкәнрәк булса да, сөйләшергә яраткан, үзен бик гади тота белгән фән әһле белән Сәйетнең борчагы пеште. Бер-ике шәркәне затлы азыклар илә бастырыклап куйганнан соң, телләре тәмам ачылып китте. Сакманов мәҗлестәшенең башын вак-төяк, әбер-шибер сораулар белән тинтерәтеп тормастан, үгезне мөгезеннән алырга булды. Сез менә әйтегез әле, иптәш профессор. Biz хәзер Рәсәйдә, аның сукыр ишәге Татарстанда нинди дәүләт төзибез? Илнең хакимиятен янәдән шак кына кулларына төшермәгән большевиклар әйтмешли, якты киләчәгенә ышанасызмы? Вәлишин киң сырлы маңгай астына тирәнгә кереп уялаган коңгырт күзләрен әрле-бирле йөгертеп алды. Бизнесменнарның сәясәткә битараф ваемсызлыгын белгәнгә, Сәйит хакында да юморист дип уйлады бугай. Безгә барыбер түгелмени, дустым. Акмаса да тамып тора. Ходай Тәгалә без мискиннәрен мәрхәмәтеннән ташламый. Менә шәкертем бәбәй туена чакырды. Хәзер бишеп тә алырбыз әле дип шомартып котылырга уйлаган иде дә, барып чыкмады. Мин үзем Рәсәйне урталыкта калган илләр рәтенә кертәм дип, сорауына үзе үк җавап бирде игелек хуҗасы. Дөнья сәясәтендә аның нинди урын аласы билгесез. Бөтен шанышыбыз атом төш коралында, хәрби көчтә иде. Чечня, Босния, Таҗикстаннар белән пышранып, абруебызны шактый төшердек куәтле мәмләкәт буларак. Көчләр бизмәнендә элеккеге СССР дәрәҗәсенә дәгъва итүне Америка җитди кабул итми. Җиһанда һәммә нәрсәдә безнең теләктән генә тормый шул. Рәсәй сәясәтчеләренә аеклык җитми. Аны сүзебезгә дә җитми. Гел аяк йөреп тә туйдыра дип, сүзне һаман да җиңел занга төшерергә тырышты Дамилла. Ул мондый сөйләшү аңлашулардан эшендә дә гарык булган иде күрәсең. Көндә ашасаң, майлы бутка да туйдыра. Җитмәсә, Рәсәйнең үзенә генә хас дини, милли юлы бар. Ул берәүне дә кабатларга тиеш түгел дип ышандырырга тырышалар. Хәсрәт икътисадчылар, мискин политиканнар. Бу дустым мәгънәсез гуман. Ирекле базар белән хөррият юлына чыгабыз дисәң, шул ук Америка белән Германия, Франция белән Япония узган юлны читләтеп үтеп булмас. Теләсә нинди базарның эштәлеге шул ук. Ул ике тиледән тора. Берсе сата, икенчесе ала. Профессор юмры гыйбарәсеннән канәгать калып, бугазыннан шарлавык агызды да, Сәйитне игътибар беләнрәк тыңлап, мәҗлестәшендә җитди сәясәтче һәм җитлеккән шәхес күрә башлады. Бәхәс аждаһа аны да үзенә суырып алды. Һәр илнең, хәтта һәр чорның алга идеп баручы маягы өмет йолдызы була. 1985 елга кадәр сакалыбыз марксизм-ленинизмның тимер чәнечкеле кулында иде. Яңартып кору дип аталып яман аты чыккан елларда без самими табигать балалары, демократик кыйммәтләр җиңәр дип дәрвишләрчә хыялланып йөрдек, дип сүзен дәвам иттерде Сәйит. Ләкин өметләребез яратмаган кешесенә кияүгә чыгып, гаилә бәхете турында хыялланган кызныкы кебек шәлпәрәмә килде. Илне ахыргаcha таркатмау өчен бердәм һәм какшамас Рәсәй дигән иске корама идея тартып чыгарылды. Кыска таза бармаклы кулын өскәрәк күтәреп, Вәлишин сүз сорап алды. Миллилек, милли горурлык тойгысы башка халыклар мәнфәгатенә каршы юнәлтелгән булмаса, куркыныч албасты түгел әле. Ул бәйсезлеккә ирешкән бик күп халыкларның легитимлыгының нигезенә ятты. Башка җәмгыяви җирлектә яшәгән яңа танышын профессор ихластан тыңлый. Бәхәстә теше чыккан кеше буларак үз фикерен кыстырып куярга да җай таба. Кара син аны, мафиозник кына димәссең, һәр өлкәдән хәбәрдар.
Рәсәй халыклары язмышы да, татарыңның киләчәге дә борчый икән үзен. Тукта әле. Мин аңа сорауның бурычлырагын ташлыйм әле. Йотып карасын. Күп милләтле, күп телле илләрдә, син әйткән миллилек җирлегендә үзара якынлык, уртаклык ук булмаса да, тирән аңлашу була аламы? Һәр кайсы буразнаны үз ягына тартып, уртак байлыктан иң симез калҗаны, бәлеш төбен, кызлар телен эләктереп калырга тырышмыймы? Мисхәт шәркәләрне тутырып, шәйне яңартты. Кызын тукландырып килгән Әлфия өстәлгә яңа тәгамнәр, баллай берләр, үзе ясаган Наполеон тортын чыгарды. Сәйит эленгән сорауга җавап эзләгән булып, фикер җибен үзенчә үстерде. Бу очракта хикмәт башкада. Безгә килеп ирешкән тарихыбыздан күренгәнчә, минем нигез белемем шул тарафка якын. Татар халкы Болгар, Казан ханлыгы чорларында үз аңлы, müstəqil millət буларак аякка басып өлгерә алмый кала. Вакыт җитми. Шуңа күрә ул орышны оттыра. Урыс халкы да millət буларак формалашканчы көчләп империя составына кертелә. Бу аның фаҗигасы. Хәзергәчә безнең өлкән братны, аның бөеклеге, айрымлыгы, тарихи миссиясе турындагы хакимият дилбегәсен кулында тотучылар уйлап тапкан уйдырма миф. Әкият укмаштырып, дөресрәге алдап тота. Өстенлек вазгыяте безнең кебек Рәсәй составындагы вак халыкларга нисбәтән кулланыла. Лотерея уйнындагы алдавыш кебек. Шовинистик милләтчелек хәзерге җитәкчелекнең бердән-бер таянышы, умыртка баганасы. Нигезендә державачылык ята. Стоп, туктале син, дип җитез генә аягына калыкты Сәйитнең әңгәмәдәше. Держава ни дигән сүз соң, мәгънәсе? Каядыр укыган идем. Держава сүзе һәм төшенчәсе урыс белән украиннан башка бер телдә дә юк икән. Үзгә лөгатьләргә тәрҗемә ителми диләр. Вот. Россиянең милли сыйфаты шундадыр әле. Профессор ошышыннан канәгать калып, рәхәтләнеп шар ярып көлде.